Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез, Рәшит Вахабовны сагынып, бүгенге бәйрәмне олылап килгән кадерле кунаклар. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгат, кадерле дуслар. Бүген бу күркәм залда зур бәйрәм. Җыр моң бәйрәме, фестиваль бәйрәме. Рәшит Вахабов исемендәге халык ара татар җыры фестивалының 11 еллыгы. Бу бәйрәм белән Татарстан Республикасы Президенты Рустам Нургалиулы Миниханов исемендә, Дәүләт Советы депутатлары исеменнән, хөкүмәт әгъзалары исеменнән, шәхсән үзем дә кушылып, сезне шушы матур җыр, моң бәйрәме белән тәбрик итәм. Иҗтимагый инициатива белән, Рифат Ахмәтҗиевтәх инициативасы, халык инициативасы дисәк, белән дисәк тә дөрес булыр, башланып китте. Ул чорда төрле фикерләр булган иде. Шундый та безнең республикада мәдәни, музыкаль чаралар без бик күп, тагы берсе кирәк микән дигән фикерләр булды. Ә менә инде шәһәргә ел үтте, андый фикерләр бүген тынды, алар бүтәнә дә яңгырамый. Чөнки Рәшит Вахабов исемендәге фестиваль шундый та безнең тормышта, милли тормышыбызда, музыкаль тормышыбызда үзенең бик матур, лаеклы урынын алды. Менә 11 ел эчендә Россиянең 49 төбәгендә һәм дөньяның 11 илендә үтте. Ә бүген исә сез сәхнәдә 200-дән артык кеше күрәсез. Әлбәттә, бу зур хезмәт һәм моңа зур ярдәм кирәк, һәм ул ярдәмне без республикабыздан тоябыз. Һәм әйдәгез тагын бер тапкыр хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич Минихановка безгә ярдәм өчен рәхмәт әйтәм. 11 ел инде безнең белән бергә Рәшит Вахабов фестивален яклап, саклап килүче, гомумән татар җырын, татар моңын саклап килүче, татар халкының бөек җырчысы Илһам ага Шакиров безнең арада. Yeah.